MTV. Жей, якшембі, кешкі 8. Шоу-бизнес яңалыклары әзір. Мен Ландыш Нурмаджан ва эфирда. Демек, шоу-біз тапшырылым башлайбыз. Бүгінгі тапшыруда Вадим Захаровның икенче тапкыр әти булуы, Әбри Хабриевның туган көненә алган шәп бүләге, Гөлназ Сафарованың кара мунчалы булу планнары, Айваз Садыров рекордлары, Айгөл Рахимованың сәяхәткә җыенуы, Салават Фатхетдинов улы Россия чемпионы булуы хакында сөйләрмен. Популяр җырлар авторы Флора Шариповадан хит ясау рецептын исә махсус репортажда күрсәтербез. Узган атнада татар шоу-бизнесының иң якты вакыйгасы ул Вадим Захаровның кабат әти булуы. 7 яшьлек кызлары Ульянага иптәш, сеңелкәш алып кайткан Захаровлар гаиләсе сабый дөньяга РКБда аваз сала. Кызчыкка Ильяна дип исем кушачаклар. Кызларының икесенә дә исемнәрне Вадим үзе сайлаган. Тормыш чәчкәсе каршы булмаган. Һәр сабый үз куанышы, үз ризыгы белән дөньяга килә диләр бит. Җырчы тормыш иптәше белән кызын яңа 3 бүлмәле фатирга алып кайтачак. Моңарчы җырчының Казанда үз фатиры булмаган. Бүген исә шушы ике сөенечтән балкып йөри Вадим. Кыз белән мактанып булса да, фатир белән яңа булса да мактана алмыйм әле. Банкка түлисе кредитым шактый дип тә күрсенеп куя җырчы. Борчылма, Вадим. Баш исән булсын. Бездә ярты рәсәй ипотекадан ипотекага яши. Яңа фатирыгыз котлы, сабыйларыгыз сәламәт. Тормыш иптәшегез Лариса белән бер-берегезгә мәхәббәтегез сүрелмәсен дип, без Татмус ТВ телеканалында әлеге шатлыклы вакыйгага кушылабыз. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәң кидән көйләрне, әрдемәсен җаннарым. Кайтыйда, кайтып сөендерим, бәхетләргә булыр сабагым. Татар радиосы диджее Әбри Хабриев 34 яшын тутырып бик күп котлаулар кабул итте. Аннан 2 көн буе шул котлауларга җавап язды. Әйе, күп йолдызлардан аермалы буларак, Хабриев үзенә язган һәр хатка, һәр комментарийга җавап яза ул. Якын дуслары Рәвешләр төркеме резидентлары Фәрид Галиев белән Айдар Галиаскаров Әбригә кроват бүләк иткәннәр. Менә хатын белән кочакланышып йокларга кроватлы да булдык. Моңарчы кроватыбыз да юк ие, диванда йокладык дип мактанды бүләк белән Әбри. Туган көн исә дуслар белән гармонга кушылып җырлап узган. Җырлап дигәннән бу сезонда Әбри Хабриев тәүге тапкыр сольник концертын куярга уйлый. Хабриев иҗатын яратучылар, сез бит әз түгел, язып куегыз. Бу сезонда беренче сольник ди. Тапшырмаган хатларыма килә хатлар алсын. Телим әле эзләремнең тирән уелып калсын. Күн пәрдәсен йыртып кайчак атырамын тагынарына. Рәхәтләнергә улымда үземнең шалымнарына. Ишә калган сүзләрне Смайлик куеп елмайсың да кайча күпләр белмәс ихлас хисләрне Күзгә кара ишетүче бар ул әйтелмичә калган сүзләрне Татар сәнгатенең масштаблы вакыйгасы. Татар җыры халыкара эстрада фестивале быел 22 декабрьдә узачак.
Тантананың алыштыргысыз алып баручысы Гөлназ Сафарова бу атнада кышка бик нык әзерләнде. 30 пар себерке бәйләде. Мин 3-4 сәгать мунча киргә яратучылар рәтендә ди Гөлназ. Мунчада озаклап чабынырга үлеп яратам. Бу миңа әтием ягыннан булган әбиемнән күчкәндер мөгаен. Аның кара мунчасы бар иде. Мин һаман да шундый мунча турында хыялландым. Чөнки ул мунчаның исселеген парын сөйләп бетерә торган түгел. Киләчәктә кара мунча ясатуны чын-чынлап планга керттермен дип торам дип елмайды уңган булган Гөлназ. Гөлназ себерке җыйган арада аның коллегасы Татар радиосы баш мөхәррире Айваз Садыров туган ягында су керә. Айвазның йөзү белән шөгыльләнүе хакында без инде шул безне күзәтеп баручылар яхшы белә. Менә янә яраткан шөгыльленә тугры калып, Айваз туган ягына ялга кайткач та су керә. Су кереп кенә калмый, Инстаграмга видео да куя, 200 метрны 15 секундта үтеп, рекорд куеп йөришем дип яза ул видео астында. Әлеге су куюны урыны минем туган авылым Кышкар белән мин мәктәптә укыган Кишет арасындагы завод биясендә. Без кичкенә вакытта шул завод биясендә су куюны үстек инде. Гел иртән, кичен, көндүз, көнгә 3 тапкыр, 4 тапкыр барып кайта торган идек. Йөрәкле малайлар менә шушы завод биясен бер яктан икенче якка йөзеп чыга иде инде. Мин үзем дә шушы йөрәкле малайлар исәбеннән кертеп, шулай йөзеп чыгарга ярата идем. Бу юлда кайттым да, бер башыннан икенче башына йөзеп чыктым. Автоузышчылар арасында мин иң яхшы җырчы. Җырчылар арасында иң яхшы автоузышчы дип шаярта маэстро Салават Фаткудинов. Җырчының улы Рөстәм әтисе кебек үк машина җине кагалган егет. Алай гына да түгел, ул автоузышлар буенча Россия чемпионы исемен яулады. Бу безнең гаиләнең генә түгел, бөтен Татарстанның җиңүе дип горурлана Слава Закевич үзенең Instagram аккаунтында. Улы өчен горурланучы әти Рөстәмнең бар уңышы үз тырышлыгы дип белдерә. Мин аның артыннан ияреп кенә йөрим, чөнки 18 яше тулмаганга күрә мондый ярышларда әти-әни рөхсәтеннән башка катнашып булмый дип белдерде җырчы. Алма агачыннан ерак төшми. Улыгызның уңышлары белән алга таба да горурланып яшәргә язсын сезгә Салават абый. Ағылып, суғылып йөргән елларымны искә алган юк ялгышыта. Ни булса да әле исән битебез, рәхмәтле мен шуңа язмышка. Киләчәк сәрене ымсындыра, өмет гөле үсә сарылып. Шуңа да мин һәр чак үткәннәрне түгел, киләчәкне яшим сагынып. Шоумен Айрат Ильясов гаиләсе белән руль артында Абхазиягә чыгып киткән. Башта дуслар белән берничә машинада бергә барырбыз дип уйлаган идек. Китәр көннәр җиткәндә аларның эшләре килеп чыгып, алар сыңрак самолет белән генә барырга уйлады. Ялдан баш тартасы килмәде. Балалар да бит планнар корган, уйлаганча чыгып киттек. Мин уйлаганнан да тизрәк көн ярым дигәндә барып җитеп, дусларның фатирында кундык. Чөнки мин алай тиз килеп җитәрбез дип уйламаган идем. Юл булгач, юхиди хезмәткәрләре дә булмый калмаган. Шит регионнарны бер дә яратмый алар, дип бүлеште Айрат. Шит регионлы машиналарны күргәч, юхиди хезмәткәрләре аңлыйлар бит инде, менә ял итәргә баргач, димәк кешеләрнең акчалары бардыр. Шуңа күрә төрле штраф салу ысуллары уйлап чыгарганнар. Әзрәге белән мин Instagramга чыгарган идем, аны күрсәткән идем. Шуңа күрә күп кеше минем белән килеште, бу дөрес нәрсә түгел дип. Ләкин шуны әйтәсе килә, әгәр дә ял итәргә баралар икән, димәк, сак булып бөтен кагыйдәләрне белеп барырга кирәк. Аларны белергә кирәк. Әле узган атнадагыны сезне шоу-бизнес яңалыклары белән таныштыручы Айгөл Рахимова бүген исә чит илгә очарга дип чемоданнарын тутыра. Путевка мәсьәләсен алдан кайгыртмаган Айгөлнең бүген инде сайлау мөмкинлеге алай зур түгел. Җырчы кыз исә ялның актив булганына өстенлек бирә. Азия илләрен ярата. Әгәр сез дә Бали, Пхукет, Гоа, Шри-Ланка, Мальдив утраулары фанатлары булсагыз, акча янчыкларыгыз җитәрлек дәрәҗәдә кыштырдаса, сез дә Айгөлгә ияреп сәяхәткә чыгып китә аласыз. Шоу-биз тапшыруын алып баручысы, сезне атна сайын кызыклы репортажлар белән сөендереп торучы Дамир Зиннатуллин бу көннәрдә билен кузгаткан.
Репортаж төшереп түгел, бакчасында су сибеп. Бакчага су менеп җитми, күлдән ташыйм. 2-40 литрлы фляга, 25 литрлы дүрт чиләк дип зарын тезеп китте Зиннатуллин. Иптәшләр, Дамир үзегезгә шул безгә еш чакыра. Бәлки үзегез дә барып аңа булышып кайтырсыз, уңган егет Дамир эшем күп дип тормаган. Бу атнада да шул без өчен репортаж әзерләгән. Хит җырлар авторы Флора Шарипованы кунакка чакырып, кызыклы гына репортаж тәкъдим итә. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген Кабан күлендә катамараннарда йөзәргә килде. Һәм минем янәшәмдә Башкортстанда яшәп иҗат итүче композитор, җырчы Флора Шарипова. Флора, исәнмесез? Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Ничек килеп җиттегез? Әйбәт. Аллага шөкер, әйбәт. Катамараннарда йөзгәнегез бармы, күргәнегез бармы? Әлеге транспортны дип әйтик инде. Катамараннарны күргәнем бар, чөнки мин үзем дә Башкортстанда безнең елгалар күп бит инде, тау елгалары, кәмәләрдә, катамараннарда йөзәбез елгалар буенча. Алай әйдәгез, катамараннарны алыйк, йөзик, киттек. Мондай образ ошымы сезгә? Ошы яз көне без судан йөзгәндә анда нык көчле агым була, шунда обязательно жилет. Йөзә беләсез инде сез? Беләм инде әзрәк. Сезнең өчен куркып тормыйм. Киттек, әйдәгез. Флора Шарипова. Ул Башкортстаннан булса да тенденция буенча Татарстанда танылырга тели. Күпләр кебек җырчы буларак түгел, композитор буларак. Хәзер Флора ханымның җырлар язарга вакыты күп. Ул пенсиядә. Оныклар белән әле утырмый, ләкин кызыннан ул аларны көтә. Әлеге иҗади ханым җитмәсә экстрим спорт белән дә шөгыльләнә. Кыскасы, Флора тормышның рәхәтен тоеп яши. Мин сезгә инде Флора апа дип эндәшсәм үпкәләмәссез, әйме? Үпкәләм мин. Уңайлы. Апа белән уңайлы. Ярый, алайса, Флора апа. Сезне каршы алырмын. Әйдәгез. Сез уңайга буяка утырасызмы? Әйдәгез. Рөстәм, рәхмәт. Минем уйлавымча хәзер алга кирәк, менә булай. Менә шулай. Безгә монда синхрон итеп эшләргә кирәк. Әйдәгез. Сез рольне өйрәнеп калдыгыз бугай. Ровно гына тотып. Роль белән эшләргәнем юк, конечно, безнең бит инде таулардан безнең кәмәләр резинадан эшләнелгән, надувные. Флора апа, сез Казанда еш буласызмы, булганыгыз бармы? Еш кына булгалым, әйе. Студияга да килгәлим, концертларга да килгәлим. Булай Казанны бик яратам. Минем чыгышымда әле нәнәем минем Казан сәүдәгәрләре нәселеннән. Так что Казан белән җип бар безнең. Нәрсәсе белән ошый менә Казан? Казан матур, искитмәле матур, яратам мин Казанны. Бик матур. Мин Уфада булмаган кеше, Уфа нәрсәсе белән матур икән. Миңа реклама ясап алыгыз әлеге шәһәргә. Уфа? Табигаты белән матур безнең Башкортстан дип әйтим әле иң беренче. Уфа инде безнең Салават Юлаевның тирәсе шул тиклем матур. Төрле җирләр бар инде. Килсәгез матур җирләрне күрсәтермен. Башкортстанның безнең искитмәле табигаты, ул таулары, ул чишмәләре, ул елгалары, күлләре бик матур табигатлы ул безнең Башкортстан. Сезнең белән инде якынрак та танышып китәс килә. Белгәнемчә, сез җырлыйсыз да, җырларда иҗат итәсез, шигырьләрдә язасыз, рәсемнәрдә ясыйсыз. Гомумән, дөрес әйтәмме мин? Дөрес әйтәсез, әйе, җырлар да язам, шигырьләр дә язам, рәсемнәр дә төшерәм. Кайсысына күбрәк вакыт бирәсез? Кайсы белән күбрәк шөгыльләнәсез? Соңгы вакытта җырлар белән күбрәк шөгыльләнәм. Җырлар иҗат итү белән дисез инде, әйме? Иҗат итү белән, әйе. Ну, булай барысы белән дә шөгыльләнәм. Шөгыльләнмим дип әйтә алмыйм. Чөнки менә быел әле безнең конкурс булды бит инде, Башкортстан рәссамнары яраткан рәссамнары Башкортстанның. Шунда җиңеп чыгарга туры килде менә. Аллага шөкер, һәм беренче урын алып, приз алырга алдым инде. Менә 4 өлкәне санап киттем. Барыбер ни дип сайлау алдына куйсалар, сез кайсын сайлар идегез? Бармы андай приоритет? Дөресен генә әйткәндә юк. Алар барысы да менә күңелнең эчтәге булган тойгыларның чагылышы. Менә буяулар алсаң бит инде, рәсем килеп чыга, сүзләр алсаң, шигырь килеп чыга,
тавышлар алсаң жыр килеп чыга бит инде. Апасына бүләгидән бу җырамны рәхмәт сүзләрен тезәм. Һәр юлымны авырлыклар килсә әгәр бетсә көчем, һәр чак суздым син кулыңны ярдәм өчен. Һәр бер эшең синең апа, кискелекле балаларын акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бу бәхетле. Әйдәгез, без тамашачыларга аңлатып китик. Флора Шарипова әле ул иҗади кеше генә түгел, ул әле экстрим спорт төре белән шөгыльләнә. Зур елгалар буенча сплавка китә. Анда инде сөйләгез үзегез, әйдәгез. Менә үттем бит инде бездә таулар, елгалар бик күп. Һәм шул тау елгаларыннан, тау башыннан төшә башлыйбыз. Берничә көнгә барабыз да, допустим, менә 10 көнгә манда, 2 атнага барабызмы. 2 маршрутты алдан карап куябыз да, шул маршрут буйлап йөзеп төшәбез инде елга буйлап. Елганың киңлекләре ничек, күпме? Елга ул бит инде тау башыннан башлаган елгалар, алар бик киң түгел булай. Алар тиз ага торган агымлы елгалар инде. Таулы ташлар арасына маша быргаланып аккан елгалар. Искитнәле матур табигать инде бездә. Суга да егылып төшкәнегез бармы? Юк, булай. Юшәсездер? Безнең егетләр егылып төшкәннәре бар. Язгы сплав вакытында, язгы йөзү вакытында, анда бик куркынычрак. Шул вакытта инде анда бит инде дулкын, ага елга, шунда егылып төшкәннәре бар егетләр. Бу спорт төренә ничек килеп эләктегез? Ничә ел шөгыльләнәсез? Ул спорт дип әйтәлмим мин аны. Мин просто табигатьне яратам. 20-дан артык еллар буенча инде. Шул походка йөрибез, сплавка йөрибез, кыяларга менәбез. Тау тишекләреннән ничек дип әйтәләр, бездә мәмәргә диләр, сездән чиктиләр. Тау кушлар, әйе, тау кушларына төшәбез, анда бездә күп алар. Флора ханым, җырлар иҗат итүче буларак, кемнәр белән эшлисез? Нинди популяр артистлар белән иҗат җимешләрегез бар? Алсу Абулханова белән бик күп җырлар иҗат иттек. Алсу җырлый минем җырларны, бик күп җырларны Илшат Валиев җырлый, Данир Сабиров җырлый, Сөмбел Билалова җырлый. Күп кенә җырчылар инде. Байдар Галимов җырлый, Радик Юлъякшин. Мен алар белән ничек элемтәгә чыгып, алар белән ничек эшләп киттегез? Эшләү процессы ничегрәк икән? Шуның турында беләсез килә? Төрлечә менә Алсу Абулханова белән Гүзәлия таныштырган иде безне концерт вакытында. Менә без очраштык та инде. Алсу Абулханова килде дә Гүзәлия. Менә Флора Шарипова тоже җырлар иҗат итә дип әйтте дә, шуннан без танышып киттек, дуслашып киттек һәм хәзер инде бик күп җырларымны җырлый. Алсу Абулханова белән сезнең иҗат җимешләрегез шактый дип беләм, чөнки сезнең социаль челтәрләрдә дә битләрегездә аның җырлары бар. Ни өчен аның белән бик еш иҗат итәргә туры килә? Бик яратам аның җырларын. Тавышын да яратам, үзен дә яратам. Бик матур итеп җырлый бит ул. Менә минем җырлар аңа туры килә. Менә шулай һәркемнең бит инде үзенең җырлары һәм җырлар бөтен җырчыга да туры килми. Туры килгән җырлар бар менә. Күңелнең туры килгәнеме? Дөньяга булган караш бәлки бер төрлерәкме шулай. Нинди артистлар белән бераз генә теге иҗади бәхәс үткәрергә туры килә, кем белән менә шундыйрак процессны бераз аралашырга, сөйләшергә кирәк. Кем белән авыррак дип әйтик микән инде? Әллә бер кеше белән дә авыр түгел. Менә минем сүзләргә бик күп композиторлар җыр яза бит инде үземнең сүзләргә. Һәм мин кеше сүзләренә иҗат итәм. Бер вакытта да алай бәхәскә килгәнебез юк. Әйбәт аралашабыз, Аллага шөкер. Музыкага килгәндә, минем белгәнемчә, анда инде үзенең тәртибе бар, гармонияны белергә кирәк. Гомумән аның үзенең менә законнары бар. Сез үзегез музыка белеме белән иҗат итәсезме, яисә күңелдән чыгамы сезнең? Ничегрәк?
Tabii benim müzikal bilimim de yok, ressam mine ressamlık bilimim de yok. Min tabiattan mine Xudoy нәрсә бирә, шуны күңел аша чыгарам да куям. Менә бу сәләтләр каян килгән икән сезгә? Xudaydan, Аллаһ Тәгаләдән. Кемнән күреп сез белән шундый иҗади кеше булгансыз икән? Гаиләдә әти-әниләрегез, туганнарыгыз кемнән үрнәк алдыгыз? Кемнән күреп дип инде минем бик әйбәт гаиләдән, бик тату гаиләдән, искитмәле матур менә үрнәк булырдай гаиләдән. Әтием укытучы иде. Әтием дә әнием дә бик матур җырлыйлар иде. Әтием сүрәт тә төшерергә ярата. Менә шул әтием рәсем төшерергә өйрәтте инде һәм шул җырга мәхәббәт гаиләдән килгәндер инде дип уйлыйм инде. Үзегезнең гаиләгә дә тоталып китәсем килә. Сезнең гаилә хәлләрегез ничек икән? Шуның турында да сөйләп китегез әле. Мин бик бәхетле, яни минем бик акыллы, бик тәртипле, бик матур кызым бар. Ул хәзер зур инде, үзе дә кияүдә, юрист ул. Ни өчен шундый иҗат юлын сайламаган икән? Бу сездән тордымы, яисә үзе теләпме шулай? Юк, миннән тормады. Менә ул бик матур рәсемнәр дә төшерә, ул иҗатка да карашы әйбәт. Юрист буласы килде бәләкәйдән, ә мин инде кеше юлына каршы төшә торган кеше түгел. Әгәр кешенең җаны шулай тели икән, димәк, шулай Худай кушкан. Мен карап торам, да болытлар әзрәк кенә теге каралана башлады. Шуңа күрә без инде ярга таба юл тотырбыз. Флора ханым, Флора апа дип әйтәсем килә. Кызыгыз сезнең иҗатыгызга ничегрәк кары ярдәм итеп торамы? Сүзләр белән, гомумән. Аллага шөкер, без аның белән бик дус, ике дус кыз кебек. Бәләкәйдән ул мин аңладым, мин аны аңладым. Һәм әлбәттә киңәшләрен әйтеп тора. Аңа үзенә ничә яшь? Аңа 26 яшь. Кияүдә. Аныклар әлегә юк. Тәсез. Алла бирсә, Худайдан инде барсы да. Гомумән гаилә белән ничек ял итәргә яратасыз? Кайларга чыгасыз? Табигатьтә без улда менә йөзәргә ярата, кәмәләрдә, көймәләрдә. Көймәләрдә йөзәбез, пакутларга йөрибез. Аллага шөкер, табигатьне бик яратабыз. Балагызга нинди булса да бер матур җыр иҗат иттегез микән? Бар микән андай җырлар? Минем кызыма багышланган берничә җырым бар, клиплар да бар. Кызыма багышланган җырны менә Алсу Абылханова җырлый, бәхетле бул балам дигән. Флора апа, нинди композиторлар белән эшлисез? Ялгышмасам, сез шигырьләрендә иҗат итәсез, көйләрендә иҗат итәсез, шигырьләргә композиторлар кирәк бит инде. Мин кеше шигырьләренә дә үземнең сүзләргә дә иҗат итәм һәм минем сүзләргә дә композиторлар иҗат итәләр. Гүзәлия белән бик тыгыз эшлибез. Аның белән язган җырларыбыз бик күп, бик хисап дип әйтим инде хәзер. Айдар Галимов башкаруында да һәм күпләр башкаруында инде. Кимлеккә укыдыгыз? Мин укытучы, рус теле укытучысы. Эшләрегезме ул эштә? Укытучы булып эшләдегезме? Ничә ел? Ничә ел дип әйтим икән? 26 ел минем стаж. Шул вакытта сез эшләү дәверендә иҗат итеп, шулай яшәдегез индеме? Иҗат иттем. Минем җырларым бик күп җыелып китте һәм шул бер көнне тумда үзем дә җырлый башладым шуннан. Булай минем җырларны күптәннән җырлыйлар инде Башкортстанда. Бик күп җырларымны җырлыйлар. Җырчылар, популяр җырчылар. Сезнең иҗат итүегез, җырлавыгыз ул инде минем уйлавымча акча ягыннан финанс кертү максаты түгелдер. Күңел эшеме, яисә мин ничек уйларга миңа? Җан аша чыга ул. Һәм җанда булган нәрсә, хисләрем бар, менә шуларны чыгару теләге. Акча ни дә түгел, башка бер нәрсә дә түгел. Мин инде яраткан һөнәрем ул. Мин аны менә һава кеше бит инде һавасыз тора алмый, мин дә шунсыз тора алмыйм. Иҗат итәргә кирәк. Я рәсем ясыйм мин, я җыр иҗат итәм, я шигырьләр язам. Җырга килгәндә сезнең белән ничек эшли башларга кирәк ул? Каян сезне табырга һәм инде сезнең белән яңа җыр иҗат итәргә? Контактта мин бар, Одноклассникта бар. В основном шунда чыгалар. Инстаграмда да бармын инде мин. Инстаграмга яңа гына кердем, мин анда бик белми идем. Булай бер җыр сүзләре белән иҗат итү кыйбатка төшергә мөмкин микән? Төрлечә инде ул. Аны бит инде мин акча эшлим дип эшләмим. Шуңа күрә җырчылар син иҗат иткән җырларны кешегә чыгара. Шуңа күрә мин аларга рәхмәтлемен генә. Ансын тоже карыйсың бит инде. Һәрбер җырчыдан тора бит инде ул кем ничек чыгара. Безләшкәннәр әйдә көнләрсез, сөйләгәннәр сөйләсен. Йөрәгебезгә
тимәсін, жанға суық кірмәсін. Сайрағанда сары сандуғаш, баға, қарлығаш, яқар керек көңіл, сыйынулы көңіл, яндарында жаныйым сен болғаш. Сайрағанда сары сандуғаш, баға, қарлығаш, яқар керек көңіл, сыйынулы көңіл, яндарында жаныйым сен болғаш. Мөнәсәбәт яхшы булса, бәлки әле акча да алмаска мөмкин, сездәме? Тавышы матур булып, искитмәле булып, миңа аның ошаса. Гомумән сезнең иҗатыгызны үстерүгә өлеш керткән кешеләр, ярдәм иткән кешеләр кемнәр икән алар? Бүтін минем җырларны җырлаган кешеләр, минем сүзләремә иҗат иткән кешеләр, композиторлар һәм мин аларның сүзләренә иҗат иткән шагыйрьләр барысы да минем иҗатыма ярдәм итүче кешеләр була инде. Флёр апа, тиздән ноябрьдә сезнең юбилей кичәгез була, концертыгыз була. Аңа ничек әзерләнәсез? Ниндирәк сюрпризлар булачак? Программа турында сөйләп китерсезме? Нинди кунаклар була, нинди артистлар? Минем җырларны җырлаган артистлар була инде. Исемнәре белән әйтсәгез дә. Сөмбел Билалова Алла бирсә, Гүзәлия була инде минем бик күптәннән таныш дускайым. Бик яхшы композитор бит инде ул. Минем сүзләргә бик күп җырлар иҗат итте. Алсу Абылханова була. Шуннан Башкортстаннан бик күп популяр җырчылар дусларым Риста Минева, Фирваз Урманшин һәм бик күп җырчылар була инде анда. Сер булып калсын дип әйтим инде. Анда минем китабым чыгачак, менә яңарак минем китапларымны, шигырь җыентыкларын сатып алырга була мөмкинчелек булачак. Дискларын сатып алырга мөмкинчелек булачак. Шул. Программага килгәндә нәрсәсе белән бераз шаккаттырга уйлыйсыз? Бер нәрсә белән дә артык шаккаттырмыйм. Фадамында әйберләр бармы менә? Шулай ял итерлек. Бар. Ну, без бит инде табигатьтә мондый кәмәләрдә yüзәрбез. Үзебез маша. Икенче елы килгәндә кемәләрдә йөзербез. Алла бирсә, Башкортстанга кунакка килегез, мин сезне йөздерәмен. Алла бирсә, Алла бирсә. Достар, шулай итеп катамараннарда йөрде. Хәзер инде без кырыда. Флёр апа, әйдәгез тамашачыларга мөрәҗәгать итегез, үзегезнең теләкләрегезне җиткерсәгез була. Кадерле тамашачыларыма тазалык телим. Күбрәк җырларны тыңласыннар һәм иҗатташ дусларыма, Казан халкына, сезгә иҗат уңышлар телим. Флёр апа, сезнең белән танышуга мин бик шат идем. Достар, бүген без Кабан күлендә катамараннарда йөрдек. Күңелле булды, ошады, сезгә ошадымы? Бик ошады, Казанда ошады, бүгенге көндә ошады. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Сау булыгыз. Белгәннәремне сөйләдем. Эфир вакытына да сыештык бугай. Ә хәзер саубуллашыйк. Алайда Татмус ТВ каналы сайтына кереп хит парадларда тавыш бирергә, Instagram аккаунтында лайк куярга, ВКонтакте төркемебездә тапшырулар карарга онытмагыз. Бер атнадан күрешербез. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика,
одежда и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.